почетные гости, представители государственных структур, делегации регионов, которые привезли участниц полуфиналисток, журналисты, представители молодежных общественных организаций, ну и, конечно же, сами финалистки, участницы конкурса «Татар-Кызы-2017». Біріншіден, 2011 жылда башланып кеткен бұл біргіне үлкедегі бәйге 6 жыл көлемінде бүтін дүния көлемдегі бәйгеге әйленді. Біз аны үшін бик шатпыз. Міне сәхнеде тәмәмі уақытында қарбір гүзәліміз өзінше бүтін болған тәжірибесін, өзінің ұмышларын көрсетіп, біздің жүри қорар һәм иң соңын әне татары қызы 2017 жылғы деп әйткен корона берген уақытта біз әйтәбез енді бұл корона қайшы үлкеге кетешек деп. Шуңа күрә иртәгәдән башлап, алла берсе, біз енді татар қызы 2018 жыл бәйгесенә әзерләнә башлыйбыз. Біз бүтін дөнья конгрессы ягыннан бүтін өлкәләргә бүгенге үткән бәйгедән соң үзебезнең тәкъдимләрне җибәрәбез. Чөнки бу барган динамика беренчедән безне бик зур хуплай, икенчедән безнең былай көтеп утырга вакытыбыз юк. Шуңа күрә бөтен өлкәдән безнең монда гүзәлләр Калининградтан, Сахалинга хәтле, Америкадан, Австралия хәтле гүзәкларыннан катнашып, иң лаеклыларны монда җибәреп, полуфинал, финал булырга тиеш. Я хочу сказать спасибо за эту возможность провести финал международного конкурса «Татар-Кызы-2017» в столице Башкортостана, Уфе. Прежде всего хочу сказать, конечно, Бигзур Ахмет, нашему президенту Республики Татарстан, Рустаму Нургалиевичу Миниханову, также президенту, главе Республики Башкортостан, Хамитову Рустаму Закиевичу, и Всемирному конгрессу татар, потому что именно с первого дня нашего конкурса Всемирный конгресс татар был самой для нас большой, наверное, поддержкой, помощью и никогда не упускал из своего внимания этот конкурс. Хочу предоставить слово заместителю министра культуры Республики Башкортостан Ранису Раисовичу Алтынбаеву. Зур рәхмәт әйткәнгә оештыручыларга. Ысынлап та менә бұл сараны мен былтыр да мына Силәбеләү тынсақта қарап бардым, социалсетьтә қарап бардым. Чөнки ысынлап та яшьләр үзләренең телен, ғұрып-ғадәтен хаклайып деп уйлаһа, мына шундай сараларда катнашырга тиештер һәм халкыбызды, халыктарыбызды ушайтып данларга тиешбез. Барыгызга да зур рәхмәт. Һәм мин уйлайм, менә бүгенге көндә без гала-концертта иң матур, иң сау татар кызын күрүп үтүлөйм. Биринчи чиратта албетте хатын кыз буларак хатын кыздын гүзеллиги ансы инде биринчиде бир нерсе менен да бирден менен белгиленми бизди эң кызыксындырганы албетте халкыбыздын рухий байлыгын үзүндө тукталган кызлардын булуу. Бу айна шул әби бабайлар да үскән кызлар динебезне де ян бак акмаган, чөнки безнең халкыбызның иң матур, иң гүзәл сифатлары, затлы сифатлары шушы ислам дине аркылы кергән, без аны барыбызда беләбез. Шуңа күрә дә әлбәттә әби сандыгыннан алынган затлы милли киемнәре дә гомумән халкыбызның гырып-гадәтләрен, матур йолаларын, халкыбызның тәмле-тәмле ашларын, халкыбызның берсеннән-берсе гүзәл милли киемнәрне үзе әзерләп чигеп кия белгән туташлар җиңүгә өмет итә алалар. Ә инде чыннан да төрле төбәкләрдә, төрле җирләрдә менә шушы безнең татар кызы бәйгесенең елдан-ел тарала баруы, ул безнең башыннан ук проект уйланганда ук шулай без уйлаган идек. Сабан туйларыбыз кебек бүтін төбәкләрдә яулап алачак бу бәйге, чөнки сәхнәдән, югары сәхнәдән халкыбызга безнең асыл сифатларыбызны яңадан күрсәтү ул инде зур тәрбия мәктәбе һәм әлбәттә киләчәктә бу конкурсның киләчәге бик зур.
принимала участие в этом году в полуфинальном конкурсе в Казани «25 регионов» и зарубежное государство Казахстан. В финал вышло 12 девочек и 6 полуфиналисток, которые тоже присутствуют в этом зале, выйдут на сцену сегодня в качестве гостей конкурса, полуфиналистов конкурса. Что этот конкурс стал международным, я считаю, что это большое достижение, это достаточно высокий уровень. И я считаю, что у конкурса большое будущее, потому что еще одной миссией нашего конкурса является то, что девочки, вот эти девочки, которые сидят даже сегодня здесь, они являются теми ниточками, которые укрепляют дружбу между регионами. И наш конкурс, он объединит молодых людей, татар, которые живут не только по всей России, но и за рубежом. И я считаю, что это достаточно серьезная миссия. С этой миссией конкурсу, я думаю, пророчится большое будущее. Ну а кто знает, может быть, вот у нас в Челябинске уже второй год проводится конкурс «Татар-ЕГТ», может быть, уже мы его выведем точно так же на международный уровень через какое-то время и будем проводить параллельно два конкурса. Поэтому загадывать не будем, но я считаю, что продолжение у конкурса есть, и продолжение будет очень хорошим. Конкурс-то «Женевши качества» мы отдам на «Татар-Пеленен Киляк-Леген». То, что надо соблюдать традиции, обычаи, знать свой язык, своих предков –